Хәерле көннәр, татарча аңлыйсызмы? А? Татарча аңлыйсызмы? А мы не понимаем, что это. Нет? Вы не из Казани, да? Нет. Ладно, рәхмәт. Сәлам дуслар, біз Казан урамнарындағы сораштыруларны дәвам итәбез. Бүгінгі тема яңа ел. Бізден 8 сұрауға да дұрыс жауап берген кішіге супер приз. Киттік ме? Нургалиева Айгүл, декретта. Менің есімім Ильшат Буляков. Мен башқұрт, инженер-конструктор болып, һәм оқимын Уфа дәулет авиация техника университетында. Сибагатуллина Эльвира Тельман қызы. Казанский инновационный университет имени Тимирясова. Оқытасыз, әйме? Оқытам, әйе. Мен Дубаева Лейсан Равилевна. Бурганова Зухра. Оқимын мен Аршада, Арша районында Үрнәктә. Вот. Шагиева Алина. Эшләмим, балалар белән өйдә утырам. Тәрҗемә итәргә кайберләре русча, кайберләре татарчага. Беренче сүз коньки. Коньки. Тимир аяк. Коньки, Юк. шуа тұрған нәмәлер, Нәмә? Уйлап карагыз тагын бәлки сигезгә төшәр. сана, Чангы. Юк. Чаңгы лыжи була. Коньки. Продукт советской школы Багач. Тимираяк. Тимир аяк. Салиул. Тыдан башлана. Тимир аяк. Җимлек. Җимлек. Русчага. Гармошка. жемлік, Русчанчык була икән. жемлік. Бір йорты көк нәмәлер төлеймін. Йорт. Йорты көк нәмә А юк. Yok, жемлік. Бірінші айштам. Кармушка. Җимлек. Нәрсә дип уйлыйсыз якынча? Башыгызга нәрсә килә? Җимлек дигәч. Санки? Юк. Кармушка була җимлек. Гармошка. Русчага. Хәзер. Мен. Нәрсә Кыдан башлана? Корм. Юк. Алай гына түгел, дәвамы бар. Җимлек. Гармошка. Җимлек. Нәрсә була әле ул? Кыдан башлана. Җим дигән сүздән алынган. Кышларга ясыйлар. Кормушка, что ли? Дөрес. Нәрсә икән? Җим дигән сүздән алынган. Кышлар өчен ясыйлар аны. Кормушка. Дөрес. Апельсин. Афлисун. Апельсин. Әфлисон, Монысын беләсез. Афлисун. Дөрес, 1 балл. Әфлисун. Апельсин татарчасы. Әфлисун. Дөрес, 3 балл. Афлисун. Дөрес, булан. Булан. Ши. Юк. Минус 1 балл. Булан ну, русчага. так, булан, типа это же зверь. Әйе. Олень или лось? Лось, по-моему. Кайсысы? Лось. Юк. Беренчесе иде. Ось. Юк. Аның Булан. туганы бар. Олень. Дөрес. Булан. Олень. Балон. Мгм. Балон. Русча, да? Мгм. Балон. Так. Олень же. Булан. Олень. Варежки. Белей. Белей. Дөрес, 2 балл. Хәзер әйтәм. Рәле. Баштан чыкты. Будан башлана. Сездә бар ул. Беп. Би. Бияле. Биялей. Дөрес, 5 балл. Варышки. Нәрсә дип әйтәбез инде? Бияли. Әйе, бияләй. Сездә бияли дип әйтәләрме? Кар керте. Әйттеләр. Сез бар ишетмәдегез бугайны? Әйтегез, уйлап карагыз, сез әйтмәгез. Кар нәрсәсе әле? Керте. Кар керте. Сугроб. Ну, ней. Кюрт, как? Короче. Нәрсәсе? Нәрсе? Ну, забиваться итает парлар. Не знаю. Башлана. Снега. Ход. Сугроб. Кар керте. Сугроб. Дөрес. Кар керте. Русча әйе. Кар керте. Ничек әле аның аңлатмасы? Кар керте. Примерно что это?
Qor degan so'z bor endi. Ham ko'rt degan so'z. Ruschasi s'dan boshlanadi. Сын, что ли? Yo'q. Ruschaga kerak. Так. Тағы башқа сұрау. Нәрсе қор? Qor ko'rti. Снежный ком, что ли? O'xshash, lekin alay tugul. S'dan boshlanadi ruschasi. Yo'q. Снежинка? Yo'q. Снежинка. Қар бір төге. Снежинка. Qor. Qor. Қар бір төге. Қар бір түгі. Дөрес. Снежинка қар биртеге. Дөрес татарчасы. Қар бір төге. Әйе, дөрес. Һәм иң соңгы бирем, яңа ел белән дигән тәбрикләүне кирегә таба кирәк. Яңа ел белән хәрефләр. Кирегә укыйбыз әйе. Яңа ел белән. Яңа Нодан башлыйбыз. Әйе, белән. Нәлеп. Аңая. Бик нәлеп. Ле. Аңя. Аха. Әйдәгез тутырып ма. Леп. Ле. Аңя. Белән. Леп. Лем. Ле. Ян. Юк. Яғылайтуым. Тагын берлеп карасагыз. Нәл. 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 Еп. Аха. Ле. Аха. Ня. Аңямы. Аңя. Аңя. Яңа ел белән. Белән ел яңа. Юк, менә хәрефләрне кирдән укып киләбез. Мин карт бит инде. Әйдәгез бергәләп. Әйдәгез. Нодан башлана инде белән дип битә бит. На. Белән. Нә. Леп. Нәлеп. Яңа аңа. Ой, ле. Аңа. Яңа белән. Әйе. Так. Неләп. Ли. Аңя. Һәм безнең бүгенге супер призны җиңүче беренче кеше. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Яңа еллар котлы булсын. Рәхмәт. Юк. Менә карагыз. Белән дип битә бит инде. Һәй киргә таба киләбез. Белән дип укыйбыз, нодан башлый. Нә? Нәлеп. Әйе. Так, дальше әле. Ел. Ел. Ле. Аха. Оңя. Яңа ел. Яңа ел белән. Ягъни нодан башлыйбыз. Иң ахыргы сүзнең киресен әйтәбез. Нәлеп. Ля. Ле. Ле. Аха. Һә. Яңа име калды? Әйе. Аңя. Дөрес. Туңдык, каттык, ләкин үз эшебезне башкарып чыктык. Бер җиңүче без булды. Әмма Казанда тотач яшәүче кешеләрне бүген эзләп тә бик кыен булды, чөнки минем фикеремчә, алар барысы да авылларга таешып беткән. Ә без йөгердек, кайнар чәй эчеп җылынырга. Пока-пока.